Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил офисында Мәрхәмәт Милосердие депутатлар берләшмәсе активистлары хатын-кыз игътибары дигән чираттагы кайнар линияны оештырды. Татарстанлылардан килгән шалтыратулар балаларны яшәү урыны буенча балалар бакчаларында урыннар белән тәэмин итү, хатын-кызларга өстәмә ярдәм чаралары, алиментлар түләтү, ташламалы ипотека алу мәсьәләләренә бәйле иде. Парламентарий хатын-кызлардан тыш, мәгариф, социаль яклау һәм сәламәтлек саклау министрлыклары урынбасарлары да бар иде. Кайнар линия даими уза. Моңа кадәр булган шалтыратулар гаиләдә көч куллануны, көн күрештә килеп чыккан низахларны, хатын-кыз сәламәтлеге һәм хезмәт хукукларын саклау мәсьәләләрен хәл итәргә булышты. Бик күп сораулар балалар бакчалары буенча, хатын-кызлар өйдә утыра, балалар бакчаларына урнашыр өчен нинди мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк, нинди чиратка басырга кирәк, нишләргә кирәк, шушы сорауларга җавап бирдек. Аннары хатын-кызлар йөкле булганда, декретка чыкканда нинди документларны җыярга кирәк, ул документлар белән кая мөрәҗәгать итәргә, аны кем эшләргә тиеш, эшкә урнашып эш урыны эшләргә тиешме, хатын-кыз үзе ниндидер мәсьәләләрне хәл итәргә тиешме, шушы мәсьәләләргә дә игътибар иттек.